Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklərdə yaşavşı xalqımız tırmışında həm yaşayışında bulğan qaybir vaqiqalar həm şiraşular bilen bu atlı davamında siznimin İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Vasil Şeyh Raziyevich yetakçiligindagi delegatsiya Stavropol krayında. Biz mында kelib, men vitse-premier deb ko'proq bilam, Tataristonda deb men sizga aql bermayman. Men mana sizga borig'izga da bir-birimiz bilan uchrashib, fikr olishu kerak. Ural tübeginde yazıcılar bilen şiraşu. Bizim ülkede Tatar mektepleri yok. Tatar dili predmet olarak kına bir 2 saat kere ol. Tatar mektebi diye atalmayın. Jelil okulları jingmişleri bilgili buldu. İdiz tutarının yavqav için bıtka suğunğan sitayetsin siledin. Hürmetli tamaşaçılarımız, гадәттәгечә тапшыруыбызны Татар dünyası яңалыклары белән башлыйбыз. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бүтін дөнья Татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шейх Разиев эш сәфәре белән Төмән өлкәсендә. Биредә Урал федераль округының татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашу уза. Легендар татар җырчысы Илхам Шакиров исемендәге республика премиясы ияләре билгеле. Хатын-кызлар вокалы номинациясында Татарстан Республикасы халык артисткасы Сөләйманова Флюра Зияддин кызы. Ир-атлар вокалы номинациясында Татарстан Республикасының халык артисты Сәләхов Фердинанд Абдулла улы. Халыкчан җырлау номинациясында Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гыйләҗев Фәүдәт Әхмәдзи улы һәм Татарстан Республикасының халык артисты Хисмәтов Әсхәдулла улы. Котлыйбыз. Муса Җәлил исемендәге премияга лаек булган 4 номинациядә лауреатлар билгеләнде. Шаян ТВ телеканалы, әдәбият шагыйрь Рифат Салах, җыр сәнгатендә Илүсә Хуҗина, театр сәнгатендә Камал театры актерлары Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм Ләйсән Гатауллина. Татарстан Милли музейында татар хор музыкасының 21-нче фестиваль конкурсы концерты узды. Быел ул милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган. Концерт дөньякүләм танылган бас опера җырчысы Федор Шаляпинның 150 еллыгына багышланган һәм Татарстан Милли музейында музыкаль пәнҗешәмбе мәдәни агарту проекты кысаларында үткәрелә. Кушма Штатларның Флорида штатында 13 февраль көнне Сабан туе узды. Әлеге чара быел 2нче тапкыр оештырылды. Милли бәйрәмгә Нью-Йорк, Чикаго, Калифорния татарлары да килгән. Шулай ук Мәскәү һәм Казаннан да кунаклар булган. Гомумән 150ләп татар һәм башка милләт вәкилләре җыелган. Шулай итеп, Флорида татарлары Сабан туй сезонын ачып җибәрде. Тиздән Австралия татарлары милли бәйрәмне уздырачак. Җир шары буйлап яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында сез дә җиткереп тора аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бүтін дөнья Татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шейх Разиев эш сәфәре белән Ставрополь краенда булды. Бирдә Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль бүлгеләре татар иҗтимагый оешмалар җитәкчеләре белән очрашу узды. Милләттәшләребез белән очрашулар 2018 елдан башлап һәр елны милли җәмгыятьләр вәкилләре Россия Федерациясының барлык федераль бүлгеләрендә, төрле шәһәр һәм районнарында үткәрелеп килә. Ставрополь краеннан безнең репортаж. Билгеле, безнең һәр сәяхәтебез нинди дә булса вакыйгага бәйле. Хәзер без Ставрополь шәһәрендә. Бүген монда безнең эшлекле сәфәрдә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бүтін дөнья Татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шейх Разиев әлеге урындагы җитәкчелек белән очраша. Конечно же, я предлагаю нам в будущем обновить наше соглашение и особенно направленное на восстановление, на поддержание наших культурных связей. Губернатор кунакларны сәламләде һәм Ставрополь крае белән Татарстан арасында сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрнең үсә баруына басым ясады. Ике төбәк арасында мәдәни мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен килешүләрне яңартырга кирәк булуына сызыклады. Приятно то, что
субъектах высших должностных лиц эти вопросы национальных, межнациональных, религиозных отношений держат у себя на контроле, хотя есть... Васил Шайхразиев Ставрополь крайы җитәкчелеген җылы каршы алулары өчен зур рәхмәтен белдерде. Бөтен дөнья татар конгрессының эшчәнлеге белән таныштырды. Аннан biz yolыбызны Кече Барханчак авылына алдык. Биредә мәчет төзелеше белән таныштык. Кече Барханчакта Аллах йорты 2019 елда төзелә башлый. Бүген мәчеттә эш дәвам итә. Гомуми мәйданы 3000 квадрат метр булган җирдә урнашкан мәчет бинасы авылның үзәгендә уңайлы урында урнашкан. Аллах теләсә, что безне авыз белән яшәргә насип итсен, мәҗбүр салып бирсен. Аллах теләсә, аермасын безне бер-беребездән. Бер-беребезне шул белешик, бер-беребезне унытмыйк. Важлыбыз, чтобы татар телен, татарлар бер-берсен белешик шулай. Авылның 16-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбе эшчәнлеге белән дә таныштык. Әлеге мәктәптә бүген 5 авыл җирлегеннән 192 укучы белем ала. Татар теле дәресләре 1-8 сыйныфлар өчен факультатив буларак укытыла. Телиләр яхшы, ши үзләренә, рәнгеләре кели. Ну бездә булай да сөйләнә татарча инде. Ну күбрәк затлар беләләр ушы. Мәктәптә тәрбия эшләре нинди телдә эшләнә? Бездә в основном дим урыс телендә. Русча без алып барабыз урокларны. Инде төшенмәгән, аңланмаган затларны татарчада аңлаштырып җибәрәбез. Рус балалары бармы? Рус балалары крестьянский село, крестьянскийдан бар бездә. Ну күбәк түгел. Әвәлгә караганда әзрәк инде. Ну күбесе бездә Нижний Барханчак дигән, Верхний Барханчактан Төркмән халкы. Төркмән халкы. Вот. Күбрәк инде татарлар менә Малый Барханчакта в основном татар балалары. Мәктәп Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән тыгыз элемтәдә тора. Министрлык һәрвакыт үз ярдәмен күрсәтә, мәктәп китапханәсен ел сайын федераль стандартларга туры китереп, язылган татар теле дәреслекләре белән тәэмин итә. Ставрополь крайы Кече Барханчак авылында бүген зур вакыйга. Монда Төньяк Кавказ, Көньяк Россия федераль бүлгеләренең татар иҗтимагый оешмаларының утырышы. Милләттәшләребез белән очрашулар 2018 елдан башлап, һәр елны милли җәмгыятьләр вәкилләре Россия Федерациясының барлык федераль округларында, төрле шәһәр һәм районнарында үткәрелеп килә. Менә без монда җыелу, менә бу ике федераль округның җитәкчеләре җыелу, без иң беренче килеп, үзебезнең осталык белән, үзебезнең бәхет белән, үзебезнең тәҗрибә, үзебезнең өмет белән күбесенчә бүген эшлибез Рөстәм дуска. Biz sizning kubigizda bo'ldik. Agarda siz shundan so'ng bu mahavikni tog'inda ko'proq olib borasiz ekan, ishida kelib chiqadi. Xalqni da birlashtiradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo bizga yordamini nasib etsin, kelajakda da ishlarimizga o'ngishlar bilsin inshaalloh. Birinchidan rahmatimni aytasim kelar butun dunyo Tatar kongressini, xosatan Vasil Abdulgazovning Maros afandini bek zo'r rahmat sizga, butun tatarlar sizga rahmatli, chunki siz bek zo'r ish olib borasiz. Biz de diniy nazorati bilan hamda milliy uyushmamiz bilan millatimizni saqlash uchun zo'r ish olib boramiz. Xosatan sizning yardamingiz bilan sentabr oyida Rostov madaniy o'zagini ochdik. Allohga shukr. Mana muftiy hazratimiz biz qo'ya borsak da bizning men sizning bilan deyman. Men sizning bilan. Bu bizning boshqa ülkeler uchun örnek misal bo'lib tursin deyasim kelar. O'zingizning muftiyat, o'zingizning muftiylar tatar bo'lsin ham ular bilan tig'iz ilmtada ishlarga tegishmiz. Biz milliy harakat boshida turgan kishilar. Chunki tarixdan qarasangiz, bizning boboylarimiz tilimizni, dinimizni narsa bilan saqlab qoldilar, din bilan saqlab qoldilar. Shuning uchun bugungi kunda da millat bilan din ayrılgısız. Мондай җыелышулар, күрешүләр бик мөһим. Әмма ләкин без инде 34 ел эшләсәк, кайберселәре 4 ел, 5 ел гына эшләп киләләр, кайберсе 1 ел эшлиләр. Аларда бик күп проблемалар була. Алар белмиләр, дөрес адым ясыйлармы, юкмы. Әмма ләкин безнең вазифа аларга ярдәм итәргә. Үземнең авылым турында мин әйткәм кирәк. Шундый сүзләр, что безнең халык Bütün җирдәге татарлардан отличаться ителә. Башка төрле татарлар яши. Бер-беребезне терәп яшибез, без беребезне беләбез, бер-беребезне булышабыз. Безнең кардәшләр монда, ничек әйтим сезгә, кадагыйлар, кардәш,
bir-birsin bileler. Bütün avul tuğan mında. Şunun için bizde kaçan buladır eğitişelerdedir, kaçan bula kengenişelerdedir. Biz bir avulda turabız. Biz şu avulunu yaratabız. Yaratmagan olsak biz bu avulda turmaydık. Biz kiteydik adam olsa. Allah'a şükür avul tolu kişi, avul tolu lan, avul tolu bizning işleytirgan kişilerimiz. Fermerlarımız da var. Allah'a şükür bütün zatımız var bizde. Devam eterbiz. Leysena Sadretdinova, Tatarlar, Kişebarxanчак avulu, Stavropol krayı. Hürmetli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Programımızın ikinci ülüşünde. Ural tübeginde yazıcılar bilen şiraşu. Bizim ülkede Tatar mektepleri yok. Tatar tili Birikmek olarak kına bir 2 saat kere ol. Tatar mektebi diye atalmayın. Celil okulları jingmişleri bilgili buldu. İdis tuktağının yavqav için bıtka suğunğan siteyetsin siledin. Şuşu günlerde Urta hem Kınyak Uralda Tataristan jurnalistleri hem yazıcıları, Jirli Tatar İçtimai İşmaları vakilleri bilen şiraştı. Delegatsiya sastafında Şalayıqtat Media Məlumat Agentliği hem Tataristan Respublikasının media proyektleri, video-blogerları da var idi. Şiraşuvda көтәрелгән tüp mesele 2021 yılғы bütün Rossiya jan isep alu hem anın neticeleri. Sverdlovsk ülkesinde meselen 10 yıl ilk uzgan jan isep neticeleri bilen çağıştırganda Tatarlar sanı 50 bin kişiге kimigen. Şiraşuv hakkında tularak alдағы video yazmada. Да, здесь наши вот и дети, и мы все вместе собираемся, готовим. Екатеринбург şəhərinin Tatar mədəni üzəgində Tataristan Respublikasının əydəb barışması kuləm məlumat çaraları jurnalistlərin kin qulaç bilən qarşı aldılar. İndi 2019 yıldan, yağını açılışından oq beriga yaşlarını da cəlb edərgə tırışalar. Bu həm başqa məlumatlarını üzəg boyunca ekskursiyasında Rinat Kaştanov jetkirdi. Весь здесь ремонт делалось руками молодежи, студентов. Tataristan Respublikası jurnalistlərinin Ural Tatarları bilən şiraşuan Tatmedia Cəmiyyəti uyuşturdu. Yekaterinburg'a kadar matbuat çaraları hizmetkarları Sankt-Peterburg'da hem Moskvada to'xtaldi. Ondan onlarning Shilabi hem Magnitogorsk qalaları kütə. Bu yoqqa tugul, çünki әлеге төбәкләрдә 2021 yılda uzgan bütün Rossiya jan isәп нәтиҗәсендә Tatarlar күпкә кимегән. Татар гомумән кимергә мөмкин түгел, чөнки biz күреп торабыз каягына барсак та һәрбер төбәктә безнең милләтебез, безнең халкыбыз чыннан да бик актив һәм ни сәбәпле менә шулай килеп чыкты. Үз хаталарыбызны да танырга кирәк, үз үстебездән дә эш алып барырга, бу хакта уйланырга һәм иң мөһиме җирле татарлар белән һәр даим оңнату эшләре алып барырга кирәк. Tataristan делегациясы вәкиле язучы һәм шагыйрь Ләбиб Леронда җан исәпнең оештырылу өлеше, халык сан алу һәм статистика өлешләрендә күп сораулар туды. Җан исәпкә бик нык карамаганнар, салкын караш белән каралган дип уйлыйм һәм әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә монны инде кулуарда гына, кайбер кабинетларда гына хәл иткәннәр дә булганнар. Аның махсус теге полицияләрдән дип әйтик кешеләрнең исемлеге алынган, күпме кеше бар икәнен беләләр. Шуңа күрә якынча, әйдә бу төбәктән шуны кимитәбез, бу төбәктән шуны кимитәбез, Мәскәүдән шушы хәтле татарны кыскартабыз, әйдә башкортны шулай кыскартабыз, урысны шуны хәтле кыскартабыз. Әкренләп шамалакына куйганнардыр да дип уйлыйм. Шуңа күрә әйтелгәндер дә бәлки, ул хәтле тырышып йөрмәсәгез дә ярый, кешеләргә кирип борчып йөрмәсәгез дә ярый. Мәсәлән, инде балай хәйтергән, теге русча әйткәндә видимость кына ясап йөрегез, менә шундыйлар хәл булгандыр дип уйлыйм. Төбәкләрдә татар халкының кимүен җәмәгать эшлекләре һәм активистлар зур борчу, хаталарны һәм кыенлыкларны тану белән кабул итте. Скажу так, что касается переписи, мне кажется, тут можно кого угодно обвинять, можно там говорить много, но в первую очередь это наша недоработка. Видимо, мы плохо поработали, плохо подготовились. Bizden hali onu uyuşmadı ve edip gittik. Berdemlik bulmalı. O bizim yine tugel dilde de biz buna rikasminler, bizim bunda 5-6 müftiyet, anda da bizim berdemlik yok. Урал татарларының милли узаңын һәм туган телләрен югалтуның бер сәбәбе итеп ассимиляцияны атарга мөмкин. Күп милләтле төбәк булганга бирдә катнаш никахлар байтак. Бу гаиләләрдә үз тамырларыңны һәм милләтеңне тану кыйнлаша. Bizim ülkede Tatar mektepleri yok. Kuplar eyteler, onda 19-20 mektepte Tatar dilini okutabız deyip.
Татар тілі предмет olarak кына bir 2 saat kere ol. Татар мәктәбе дип аталмый. Татар мәктәбе ул бар предметлар татарша укытканда гына ул татар мәктәбе була. Безнең өлкәдә юк. Менә 10 ел эчендә күпме шундый балалар үсеп җиткәннәр, аларның телләре урыс теленә әйләнгән. Һәм менә килеп сыга инде. Алар русча яхшы сөйләшәләр, татарша белмиләр. Авылдагылар да шулай. Бәләкәй татарлар яшәгән шәһәрләрдә дә шундый ук хәл. Алдагы 10 ел эчендә Урал татарлары өчен туган телләрен һәм үз аңын саклау төп максатларның берсе булып торачак. Моңа актив милли тормыш алып баруда ярдәм итә. Татарстан Республикасы журналистларының Екатеринбург каласына сәяхәте каһарман шагыйрь Муса Җәлил туган көненә туры килде. Шуңа күрә делегация шагыйрь бөсте янындагы митингта катнашты. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Җәлил укулары халыкара 5-нче әдәби бәйгесе тамам. Җиңүчеләр билгеле. Шарага 40 меңнән артык гариза кабул ителгән. Алар Россиянең 38 төбәгеннән һәм чит илләрдән, шул исәптән Азербайҗан, Беларусь Республикасы, Болгария, Кыргызстан, Казакстан, Үзбәкстаннан. Шигырьләр 23 телдә яңгырады. Беренче тапкыр чечен, серб һәм япон телләрендә дә эшләр каралды. Конкурсның гала концертында безнең хәбәрчебез Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Biz бүгінгі күнде инанды бәйте алабыз. Җәлил укулары бәйгесе үзенең халыкчан булуын раслады. Узган елның 15 октябрьдән 15 ноябрьгә хәтле без әлеге әдәби бәйгене игълан ителгәннән соң оештыру комитетына 40 меңнән артык гариза кабул иттек. Икенче этапка 836 эш билгеләнде. Бүген инде без Сәйдәш мәдәният йортында иң җиңүчеләрне 115 эшне менә әле катнашучыларны милләттәшләребезнең котлау, бүләкләү тантанасының шаһитләре. Халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе инде 5 ел рәттән үткәрелә. Кичкенә булса да юбилей датасы. Географиясы елдан-ел киңәя. Муса Җәлилне мин бик яратам. Минем әнинең яраткан язучысы ел. Бәләкәйдән үк шушы Җәлил турасында сөйләп, ромашкалар, кызыл ромашкалар һәм дә бүтән шигырьләрен укып яраттырды. Мин дә шушы яктан балаларны кызыксындырырга дип уйлаган идем. Ишек төбендә ул шул хәтле кызык итеп язган, балаларны кызыксындырыр өчен немец теленә, инглиз теленә тәрҗемә ясадым шушы шигырьләрне. Бәйгедә каһарман шагыйрьнең иҗатын 23 телдә ишетергә була иде. Башка еллардан аермалы буларак, бу юлы чечен, серб һәм япончада сөйләүчеләр булды. Гомумән алганда Муса Җәлил шигырьләре 58 телгә тәрҗемә ителгән. Bị cụt mất chân, tôi đã về tình yêu ơi hãy đón, không hề chi dù trân trọng vẹn nguyên, chưa bao giờ quỳ gối trước giặc. Sana benden haber getirseler, o yıkılmış ruh deseler, sen inanma canım, böyle sözü dostlar silemez, yakın görseler. Min Musa Җәлилне bik eybet şagir dip sanım, onunki şagirler eli de bik aktual, hazır maktablerde de biz maktablerde okuyuz ana. Gitken şokta kızım nige şulay gözlerimi elimden karadım. Бәйгедә яше 3тән югары булган һәр кеше катнаша ала. Иң өлкән шигырь сөйләүче Химия Шакирҗановага инде 90 яшь. Бәйгедә катнашу өчен Түбән Бартыдан 2 тәүлек буе поездда килгән. Мин сугыш вакытта укыган вакытта самодельска йөрдем школда. Биеп җырлап. И шуннан соң минем тормыш репетициялар китте шуның белән. Бүгенгә чаклы мин һаман да катнашам. İdris Туктагның яукау өчен бутка суынган хикәятен сөйләдем. Кем өйрәтте аны сиңа? Әни. Кем өйрәтте? Беренче тапкыр гына катнашасызмы? Юк, мин өченче тапкыр катнашам, Агазан икенче тапкыр катнашам. Бу шигырьне минем укытучым Әлфинә Илгизна өйрәткән. Бу Мустафа Нугманның шигыре. Фронттан әниемә хат. Беләсезме, минем максатым министр булу һәм хәзер сәхнәдә мин үземне тотарга өйрәнәм.
Халыкара Жәлил укулары әдәби бәйгесендә катнашучыларны берничә номинациядә сынадылар. Жәлил татар телендә, Жәлил рус телендә, Жәлил дөнья халыклары телләрендә, Жәлилчеләр номинациясе. Иң авыры балаларны бәяләү булды. Балалар номинацияләре безнең өчен бик авыр бирелде. Чөнки аларның һәрберсе дә теге бала бит, аның һәрберсе җиңүгә лаек, аның һәрберсе самими, аның һәрберсе теге тырышып күңелен биреп сөйли. Зурларны инде бәяләү ул кадәр авырмады, чөнки зур кеше инде ул яисә шигырьне аңлый, үзе аркылы үткәрә белә, яисә үткәрә алмый. Менә инде шигырьне бәяләгәндә дә, шигырь сөйләп бәяләгәндә дә шигырьне сөйләүче үзе аркылы үткәреп сөйли аламы, юкмы дигән сорауга без иң беренче рәттә җавап бирдек. 40 мең гаризадан менә 100дән артык җиңүчеләр булды. Талантлылар, бөтенесе талантлылар. Ә инде талантлылар дигәннән кем аларны талантлы иттерә? Менә иң беренче рәттә әти-әниләр, аларның сәнгать җитәкчеләре. Алар инде кичкенәдән безнең балаларыбызга менә шул милли мәдәниятка, сәнгатькә, шул исәптән шигърияткә мәхәббәт орлыгын салучылар. Бу балалар арасыннан киләчәктә әдипләрбез, шагыйрьләрбез, драма артистларыбыз килеп чыгар дип өметтә калабыз инде. Уфа Нур татар дәүләт театры кашында эшләп килүче балалар студиясының татар төркеме катнашты шушы конкурста. Беренче генә тапкыр катнашабыз, чөнки безнең коллективыбыз бик яшь, ничек карасаң да яшь. Чөнки 4 яшьлекләрдән алып балалар катнашты монда. Бик нык әзерләндек, Җәлилнең биографиясын да өйрәндек, шигырьләрен дә өйрәндек һәм инде бөтен нечкәлекләренә хәзер әзерләнергә тырыштык. Муса Җәлилне әдәбият дәресендә үтәбез, татар телендә дә үтәбез һәм укытучы безнең татар теле укытучысының турында сөйләгәне бар, бик күп сөйли иде. Муса Җәлилнең шигырьләрен онытырга ярамый һәм бөтен кешенең шигырьләрен белергә тиеш. Ул бик эчтәлекле шигырьләр язган һәм аның тормышы да бик авыр булган дип шиклыйм. Видеть молодые лица, которые читают стихи Джалиля, это для меня большое счастье, потому что молодым у нас должна быть остаться память. Так что то, что они читают, это и то, что они с удовольствием и с пониманием это все делают. Для меня это большая радость. Я поэтому приезжаю, чтобы посмотреть еще раз и увидеть, как это замечательно. Җәлил бит ул. Җәлил инде ул. Шундый кеше, аның иҗаты безгә яшәргә көч, безгә яшәргә рух бирә торган кеше, аның батырлыгы, аның шигырьләрендә һәм без аны онытмаска тиеш һәм киләчәккә тапшырырга тиеш үзебезнең үрнәктә. Узган елны караган вакытта да Казахстанның Кокшетау шәһәрендә Муса Җәлил бюсты ачылды. Безнең Свердловск өлкәсенең Екатеринбург шәһәрендә, Серов шәһәрләрендә аның бюсты ачылды. Быел Саха-Якутиядә, Казахстанның Җидепулат шәһәрендә бюстлар ачылачак. Бүгенге көндә безгә каһарманнар кирәк. Һәм алар бар. Каһарман һәм батырлык символы. Советлар Союзы герое, патриотик шагыйрь һәм Ленин премиясе лауреаты Муса Җәлил. Быелгы 5-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе тәмам, ул каһарман шагыйребезнең татарларның йөрәк түрендә үз урыны булуын тагын бер тапкыр күрсәтте. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, җибәргән мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт. Хатларыгызны, шалтыратуларыгызны игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт җирләрегез имин булсын, хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.